Августлылар быел да югары табыш китерүче культураларга өстенлек бирде. Чәчү структурасында күп кирим китерүче майлы культуралар мәйданы зур урын алып тора. Орлык өчен үстерелүче көнбагыш мәйданнары узган елгыдан 3 тапкыр диярлек арттырылган. Техник культуралардан соя, люпин, бөртек өчен кукуруз да үстергәннәр. Быел рапсны 5000 гектарга якын иккәннәр. Аны суктыруны узган атнада төгәлләделәр. Без барганда Елгабаш авылы янындагы 540 гектарлы басуда 5 комбайн хәрәкәт итә иде. Елгабаш отделениесінің 540 гектарлы басуы рапсының соңғы участокларын алып бітіріп барабыз. Бұл басуда 5 комбайн ішлей. 5 комбайннан 2 лилияни юлға шығарып тұра, 3 флегел КПП-ға ташып тұралар. Алай езіклік yok, комбайндар түзік, ватыруларсыз шебедер бака. Алым киңлеге 9-11 метр булган класс һәм торум комбайннары эшчән кырмыскалар кебек туктаусыз хәрәкәттә. Комбайнчылар көньяк-көнбатышта куерган яңгыр болытлары килеп җиткәнче эшне төгәлләргә ниятли. Bu yılga urak bek rehat urak bulmadı indi. Yağmur da yağmur. Bizge kombaynlarga işlerge bulsam bit indi. Yağmur nıksız parladı indi. Uzakka gitti bit. Әминә бу культураларны соңарда дип буламы, или вакытмы? Yok da rapsqa soңарды дип әйтеп булмыйм ул. Алар да клейләрне, ниләрне типтеләр, менә каршы кызлар рапс бер кыелмаган, бер нитмәгән. Нормаль үтне. Ташучылар комбайннар эшенә тоткарлык тудырмый. Кыр караплары бункер тулуны искәртеп сигнал уты кабызуга тизрәк килеп тә җитәләр. Август агрофермасында бүген кая карама энергоресурс саклауга нигезләнгән егәрлекле техникалар эшли. Климат контроль дегендей, алай иссе түгел, салкын түгел, тудан түгел, тавыш түгел, безгә алып кешегә инде хәзер. Бу уракта ниләр эшләдең? Менә бу сезонда нинди эшләр башкардың? Бу сезонда убаркада ятак инде. Икмәк шушы ни белән. Икмәк ташыбыз, басудан алып чыгабыз. Төрле азык әзерләүдә катнаштыңмы? Әле менә силосны яңа бетереп киремендә килдек. Кукуруз салдык та. Бүген комбайннар бөртек өчен үстерелгән кукуруз басуында эшли. Әле соя культурасын аласылары 3475 гектарда үстерелгән көнбагышны суктырасылары бар. Көннәр генә аяз торсын да, күп көч түгеп үстерелгән культураларны югалтуларсыз җыеп алырга язсын. Әлфинур Нугманова, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе.